Әни 1949 жылдың 13 мартында Қызылер ауылында туған. Семьядасың екінші балалар, ғаиләдә 8 бала. Үскәннәр, әби белән бабай 8 бала үстергәннәр алар. Бабай өзі сугыштан соң яралары булган инде. Әби шәп әби инде бүтән менә 8 баланың да арбауыда барсы. 8 баланың бүтән икешәр бала һәрберсе монда авылга кайтып үскәннәр инде алар. Айратлар, бүтәнесе дә йортнар белән бик матур итеп яшәгәннәр, күңелле итеп. Әни икенче бала 16 яшына мәктәпне бетерү белән 8 классны бетергән дә шул сыер саварга эшкә кергән. Бу вакытта ул белән сауганнар инде, ул белән 15 сыер җәйләүдә дигән шулай итәккә генә бәйләгәннәр дә сыерларын, менә шул мине бу белән генә. Ул ничек торып китмәгән, ул таналар да булган бит инде анда. Шуларны сау яңадан әкертен генә шул керткәннәр инде аппаратлардыр инде, аппаратларны шулай өйрәтеп сыерга, уже группада 50 сыер сау. 25 сыер булды башта. 25 сыер яңадан. Андан 50 сыер кайтмыштык. 50 сыер. Һәрвакыт алдынгы даяркы иде. Алдынгы даяркы буларак укып әйтәм бит инде, грамотлары, медальләре бар. Заслуженный животновод Татарстана. Андый бар. Һәм ветеран труда. 43 ел бер урында эшләп яшәгән кеше. Әти белән шул 70-нче елларда өйләнешеп, 71-нче елда Айдар малайлары туа, Айдар уллары. Яны 76-да инде, 5 яшь аралары инде. 1976 елның 30 августында туганмын. Төп туган җирем Қызылер. Қызылерда туып үстем. Мәктәпне бетердем, монда 9 классны, Баулыда спортны бетердем. Спортны армия 2 ел sonra кайттым. Армиядан шул Баулыда эшләйм, Баулыда эшләп килдем. Мин 1982 елның 20 февралендә тудым Мәләвир шәһәрендә. Яңадан бер айлык вакытта әти белән әни Урысуга кайтып, әтиләр янына без кайтып төпләнгәннәр инде. Яңа миңа 3 яшьтә чагында үзенең әти үлгән. Һәм әни кияүгә чыкты, Кызылерга миңа 8 яшь чагында. 89 елда без монда Кызылерга кайттык инде, кайттык дип килдек. Әни Фәнис әтигә кияүгә чыкты. Әти мине үз баласы үстерде. Шушы Кызылер мәктәбенә 8 яшьтән укырга кергән идем. Үзем Урысу садигында йөрдем мин. Урысу садигында йөргәчтен, анда мәктәпкә әзерлек башлана да, мин мәктәпкә килгәндә 8 яшьтән мин бер татарча сүз белмидем килгәндә. Шуңа әнирәк өйрәнсен дип 8 яшьтән биргәннәр. Һәм мәктәпкә баргачтын мин программаны тиз үзләштергән 1-нче классны. Һәм бу бала күп белә дип, мин сразу 1 елда 2 класс бетердем. Тора башлагачтын авылда инде яшәп киттек. Бәбәйләр туды, бер артлы безнең менә Алияны белән Нурның яшь арасы яшьтә 2 ай. Шулай дип, әниләр нык ярдәм итте безгә үстергәндә, мунчалар кертеп, бөтенләй 1-нче көннән бәлки бала мунча кертә дә белмим. Әни вещь кертеп бирәдер инде барсын. Нур ситеп улар караштылар. Аягына барсак та, без кунакка барганда да бала яртып йөрүше юк иде безнең, әниләр алып каладыр балалар. Заманнан секретарка булып үстек. Biz birgeydik. Sadikka da birge bardık. Әни сөйләгән буенча садикта мин беренче тора идем, киенә идем. Апаем Айнур мине көтеп утыра иде, инде кайчан киендерәм икән дип, юкка аралаш, мин аны үзем киендерә идем. Безнең бәләкәчебез Айбулат туганда, минем балаларыма инде берсенә 14, берсенә 13 яшь иде инде. Һәм аларга көтеп алынган бер курчак булып туды инде ул. Алияны әзерләнде аның туына, шул хәтле әйберләрен дә җуып, үтүкләп, барсын да әзерләп куйган инде. Каршы алырга килгәндә дә әбисе үзе белән килделәр инде. Яшь аралары зур булгачтан алар менә нык ярдәм иттеләр, үстерешкәндә дә караштылар. Үзем яшьтә 8 айдан аны калдырып киттем. Әни һәм Алияны инде менә чыкканнар каникулга алар карап, карашып үстерделәр.
ошо өстүрүштүлөр. Аларга бик жакын инде, ушуңа бик ирейт деп таркырында. Ярата апаларын, абыйларын алар күтүп туралып, качан кайтасыз инде сиз дип укуга кеткечтинде. Бул биздин мына ошо семьяда бүтүн күтүп турушу, бизди бирлештирип турушу балабыз инде, бул биздин ошо жемишибиз.